Менә кызыл помадаңны быйсың да, ялтыравыклы күлмәгеңне киесең дә, Башыңны күтәрәсең. башыңны күтәрәсең дә, дөнья йөзендәге иң бәхетле кеше кебек сәхнәгә чыгып китәсең дә, 3 сәгать буена елмаеп, иң бәхетле кеше ролен уйнап керәсең. Ә синең күңелеңдә нәрсә бар икәнен, синең физический халәтең нинди икәнен, кемгә кирәк синең күңелең халәте? Син артист. Бу артистларның язмышы. Бер яктан караганда әйе, ләкин икенче яктан караганда бәлки ихласрак булсак, ничек бар шулай сөйләсәк, бәлки аның кадәр үк каты бәрелмәс тә иде тамашачы. Ә нәрсә сөйләргә? Кешедән начарлык күрәсе килә икән кешенең. Теләсә нинди сәбәп табып барбыр начарлык күрәчәк. Әйе. Аңламаган кешегә аңлатудан мин инде хәзер яшем бара бит инде әкренле. Мин дә 40 мең тиягына чыккан хатын, хәзер теге кемгәдер нәрсәләр исбатлап, дәлилләп, тилереп утырасы килмиле. Мин күп әйбергә комментарийда язмыйм, аңлатмыйм да. Миңа яза тора, ай, дим дә үтеп китәм. Ярар дип. Акыллылары аңлый аны. Кайшландыгыз инде. Кайышлан. Күңел халәте, физик халәт дигәннән урынлы булыр микән? Шундай мәгълүмат бар. Илсия апа, сез хәзер тикшеренү үтәсез һәм анализлар көтәсез дип.